Бер-ике атна элек ацидоз күренеп алды сыерларда. Но аны вакытында туктаттылар. Но бүгенге кармада әзрәк менә юешрәкне күрсәтә инде. Или бүгенге яңгыр хисабына булдымы, төшкәнлектән чакына влажность бар. Нормадан чакына талпыналар менә бу беренче партияләре. Тегеләре әйбәт күрсәтә. Лабораторный исследование буенча безнең 33 литр сөткә, 34 литр сөткә Боларның рационы туры килә инде безнең. Ничә? 34? 34 кә, ие. Аларның үзләренең менә рационнары. Бу безнең 30 литрга эшләнгән рационнары. Бу безнең ни, ни группасы? Раздой группасына эшләнгән. Анализга килгәндә, менә каротиннан башлыйк әле. Безнең средний содержание Вычегана фирмасының каны каротины 0,57 миллиграмм процент булды. Район хуҗалыклары менә кыш буена, көз буена зимний-стойловый периодта канны тикшереп киләбез бит инде. Бу бердәнбер югары показатель, 0,57 нең әле бик булганы юк. Болар менә бу каротинны безнең аңлатасы килә инде, вакыт минем нормаларның вакытында, терлек азыгының вакытында җыелып алынуында һәм витаминнарның саклануында. Әле бездә 0,57 белән килгән хуҗалыклар юк иде. Һәм икенчедән, Бу канны кайма. Канны каротины яхшы әйтәсе килә. Бу савым сыерларының каротиннары әйбәт. Алар бит инде микроэлементлар берсенә берсе барыбер бәйле. Менә аксымына килгәндә 8,52 грамм процент, ул безнең 8,6-га чаклы булырга тиеш. Бу бик яхшы күрсәткеч. Микроэлементлар кальций белән фосфорга килгәндә Тоже бик яхшы, значит, аларда да добавкалар бар, микро, макро добавкалар. 11,03 миллиграмм процент белән кальцийлары бара һәм 5,91 миллиграмм процент белән фосфор бара. Шулай ук алай ацидозда, кетоновый телаларда канында күренми, чөнки бу монда да бикарбонат натрий белән эшлиләр алар. 100, 200 грамм тирәсендә рационнарында бар. Чәйне сатып йөриләр боларга, бу шуның белән аңлатыла. Андый ниләр, ацидозлар сизелмәде Чөгәнәнең дойный сыерларында. Витаминны азыкта, значит, боларның сенажы да вакытында җыелган, печәннәре дә вакытында җыелып, вакытында. Монда 600 башка дигән ферма бу. Бу яктагы 300, бу яктагы 300 башлык урын әзерләп куйган, планировка ясалган. Анысы менә хәзер үзебезнең теге определять итәсең менә бар, салырга, салмаска. Но доильный зал уже бу 600 башны салырга дип әзерләп куелган. Монда пока без иртәрәк кертмәкче, кыш салкынрак булгач, менә мартта калды. Менә апрельдә буазларны керттек, мартта. Болар хәзер шушында бозауларга тиеш булачак. Аннары нидә 100 башлык бар тегендә, иске коровник дип, иске коровник түгел, яшьләнгән коровниклар. Шундагы савыла торган сыерларны бу якка кертербез дибез инде. И шушында, Алла бирсә, менә плитканы беркетеп бетерәләр, плитка беркеткәч, бер 5-6 көн нитәбез дә, көтәбез дә, бу якта савуны башларга дибез, без привеска. Моннан чыгып китеп, тегендә утарга бара торган возможностьлары бар. Утарга чыгарып, нитеп, чиратлатып утарга чыга торган. Монда дүрт группа, дүрт физиологик состояниедагы группа сыерлар булачак инде. Җитмешәр, җитмешәр, монда сиксәнешәр, сиксәнешәр мындай группалар булачак. Доильный залдагы преддоильный безнең 100 башка әзерләнгән, зур итеп эшләнгән, 100 баш бер юлы кертеп була, алай көтеп торып. Менә инде доильный зал эшләгән вакытта анысын иркен ясадык. Преддоильный җитәрлек.